Интернет-магазин TechSnap для садоводов и строителей. Широкий ассортимент товаров по выгодным ценам. Закажите сейчас и получите быструю доставку. Посетите наш магазин прямо сейчас. Kadirlisi idim kadirlimning bәхетімнән. Yazmış günləşdi yalğızlıqdan. Canım üşügəndə жылы itib Миңа өндәштең мин жылыға. Шундый мохтаж идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан мин жылыга. Шундый мохтаж идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан. Кадеремет итеп ят ярлардан аңлауларың. Теләп жанымны карашларың. Шундый жылы иде эндәшүең. Шундый ягымлы мин жылыга. Шундый мохтаж идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан мин жылыга. Шундый мохтаж идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан. Син бүгендә назлы эндәшәсең, тиеш төсле. Күңел эрергә мин сүзләрдән. Арган сүзсез генә. Кирәк кадеремне белергә мин жылыга. Шундый мохтаж идем, арган иде. Күңел сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан мин жылыга. Шундый мохтаж иде, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме. Шулай ялгышкан мин генәме. Шулай ялгышкан.